Allahu Akbar. Курбан гаете Башкортостанда ла киң билдәләнде. Республикала ул ял көне итеп игълан ителһә лә, Мәскәү карамагындагы ширкәтләрдә эшләүчеләргә эшкә сыгырга туры килде. Иртән үк мәчетләр мусулмандар белән тулы иде. Елдагыса Курбан байрамына арналган төп саралар Ләйлә мәчетендә үтте. Бында меңәрләгән мусулман өчен 250 баш харык курбанга салынды. Иртәнге намазга килүчеләр бер-берен олы байрам белән котлап, хәер, садакалар өләште. Россия мусулмандары дини назараты рәисе Тәлгат Тажетдин һәр йортка именлек, тыныслык теләп, яңа бер-беребезгә ихтирамлы, мехрибанлы булырга сакырды. Allah Rabbim gayetlerimizni mübarek, imanlarımızı selamet, vatanımız hem bütün alemini emin, durmuşlarımızı bereketli kılsaydı. Һауык һәм ямгыр Курбан гаете көнендә лә мусулманларга етди һынауга әйләнде. Әмма беркем дә, хатта балалы хатындар да кайтырга ашыкманы. Bu zor bayram bizning uchun, bizning musulmonlarga, qardoshlarga, butunisine de tozalık, şadlık bilan yaşasınlar, iminlik bilan barchamizga, balalarına, Portallarga, nenelerge, barımızga da Xudoyim. İnsan sağ yürügesin, tozalık, şadlık bilan. Все равно люди начинают тянуться к добру, люди начинают искать истину, а люди в своей жизни как бы блуждают в непониманиях, не могут ответить на многие свои вопросы. Поэтому люди ищут эти ответы на эти вопросы в религии, ищут как бы решение своих проблем семейных, жизненных, именно в том, что не спасал как бы Всевышний Аллах. Поэтому, наверное, молодежь и большинство людей тянутся именно к религии, к мечетям. Намаздан соң барлык тугандарды, якындарды, күрше күләнде гает сәйенә йыялар. Һәр байрамдагы кебек өстәл хәй-нигъмәткә тулы булырга тиеш. Был байрам 3 көн дәвам итә. Уны якындар һәм тугандар янында хәй-хөрмәттә, изге нияттәр белән билдәләү зарур.